Сиздермеше ярдәм иткәнсез, барысына жауап бергәнсез, сез иң гүзәл кеше икәнсез. Фәнис Яруллинның әлеге шигырь юллары бүген дә актуальмы? Кеше тормышында укытучы роле нинди? Эфирда таяну нуктасы тапшыру, студияда Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иң элек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр ашыда белдерә аласыз. Кызыл килешмәү билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Без бүген студияга төрле һөнәр ияләрен җыйдык һәм алар күзлегеннән бүген укытучының тормышта роле нинди дигән сорауга җавап эзләячәкбез. Миңгол әфәнде, сез гомер буе укытасыз, кайчандыр сезне дә укытканнар. Менә сезнең тормышыгызда укытучы нинди роль башкарды? Килгән чакта башка авырлык, җитми калса кешегә сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез, сез иң гадел кеше икәнсез, сез иң гүзәл кеше икәнсез. Әнәмәле генә әйтеп үттең бит, Фәнис Яруллинны да әйтеп үттең. Һәм инде гомерен шушы тәрбиягә багышлаган Әхмәт абый Хәйредин бу җырын яшьлектән җырлап киләм һәм бөтен гомерем буе укытучыларга хөрмәтем бар. Чөнки ни өчен дисәк, 10нчы класста укыган вакытта уйнап йөргәндә безнең класс укытучысы: "Миннахал, син кем буласың?" дигәч, мин укытучы булам, Шамсырапа дигән сүзем. Менә язмышка туры килгән, мен уйнап кына әйткән идем. Ул әйтте инде, әйтмә дип әйтмә түлке диде. Шуннан аңладым мин, укытучы ул ата-ана гына түгел. Балаларны тәрбияләп торган үзенең гомерен, балаларны үзенең балаларын түгел бигрәк тә. Кешенең балаларын, дөньяга булачак киләчәк матур булсын дип балаларын тәрбияләп торган, балаларны ярата торган кешеләр мәктәптәшләр һәм мин күз алдына китерәм, балаларын яратмаган кеше мәктәптәшләргә тиеш түгел дип. Укытучыларның бу очракта әле кем булуы да бик мөһим роль уйный. Зөбәйдә ханым, сез үзегезне укыткан укытучыларыгызны хәтерлисезме? Хәтерләү генә түгел, әле монда алар сезнең менә һөнәр сайлауда ниндирәк роль уйнады? Кеше буларак формалашуда аларның ролен ничегрәк бәялисез? Укытучыларның ролен аны мәктәптә укыган вакытта белеп булмый, укып чыгып берәр 5 ел үткәннән соң белеп булмыйдыр, әле 10 ел үткәннән соң белеп булмыйдыр. Әйбәтләп торып үзең нинди дә булса һөнәр иясе булып эшли башлаганнан соң гына белергә мөмкин укытучының ролен. Мин үзем шәхсән шулай белдем. Мин бүгенге көндә бик күп дистә еллар инде, әлбәттә, мин бит олы яшьтәге кеше. Укытучыларымның кайсы да булса берсе ниндидер начар булган, ниндидер яхшы укытучы булмаган, миңа дөрес тәрбия бирмәгән дип әйтерлек бер генә кешем дә юк. Мин Түбәнкәй авылында Әтнә районының 8 еллык мәктәбне бетердем, Күлле Киме авылында 10 еллык мәктәбне бетердем. Безнең мәктәптән, һәр ике мәктәптән дә хайран гына зур шәхесләр, хайран гына түгел, зур шәхесләр, олы шәхесләр дә чыккан мәктәпләр алар. Анда укыткан һәрбер укытучым, минем беренчедән мин аларга рәхмәтле, минем үземнең татар телемне алар миңа әйбәт итеп өйрәткәннәр. Мин үзем бер кайчанда укытучы буларак хыялланмадым. Ни өчендер? Безнең семьяда, безнең гаиләдә минем әби бабаларым әни ягыннан муллалар, абыстай мәдрәсә тоткан булганнар, Яңа Бәрәскә дигән авылда мәдрәсәдә укытканнар. Шуннан киткәндер инде biz 6 бала. Бүген көндә кызганычка өчәү генә калдык. Барыбыз да тормышыбызның ниндидер бер этабында укытучы булып эшләгән кешеләр. Миңа да бер 3 ел укытучы булып эшләргә туры килде. Сайламыйм дип уйласагыз да. Сайламыйм дип уйласам да, һәм мин бүген көндә бүген юрист булып эшлим, адвокат булганмын икән. Нинди дә булса ниндидер дәрәҗәгә кешеләр белән эшләгәндә ирешкәнмен икән, зур дәрәҗә түгелдер, әлбәттә, ниндидер билгелеккә ирешкәнмен икән. Мин монда үземнең укытучыларның роле бик зур дип саныйм. Һәм дөнья күләм сораштыру нәтиҗәләре буенча укытучы һөнәре ул безнең 3нче урында тора икән. Әһәмияте буенча һәм инде шундый зур масштабларда булган әһәмият буенча шулай ук. Монда янгын сүндерүчеләрдән тыш һәм әлбәттә инде табиблардан тыш. Безнең укытучы да бар, укытучы булып эшләүче һәм безнең телеканалда алып баручы Эльвина. Менә яшьләр килмидиләр укытучы һөнәренә, хыяллансалар да төрле сәбәпләр табып башка һөнәрне сайлыйлар. Сез моның белән килешәсезме? Хәерле көннәр. Менә чыннан да бүген көндә бит инде без заманлашып килгән дөньяда дип сөйләшәбез, замана балалары дип сөйләшәбез. Минемчә, гомумән алганда балалар алар әлбәттә үзгәрә. Ләкин аларга карап укытучы кеше үзгәрми торырга тиеш түгелдер дип саныйм мин. Чөнки бүгенге яшьләр алар бик киң кырлы, bütün әйберне үзләренә сеңдерә торган. Балалар инде безгә караганда да мәгълүматны тиз күләмдә үзләренә ала торган балалар буларак, без инде кулыбыздан килгәнчә мөмкинлегебездән чыгып, аларга инде белем бирергә тырышабыз һәм бу әлбәттә бүген көндә зур нәтиҗәләргә китерә. Без
инде әйтәбез менә гаджетлар куллану дибез бит инде мәгълүмати чаралар хәзер киң таралган, бик күп балалар хәзер телефоннар белән мәктәпкә йөриләр, дәрестә аларны тыю ничектер кыенлыклар тудыра дибез. Ләкин без шул ук телефоннар белән үзебезнең фәнебезгә карата булган ниндидер алымнарны куллана алабыз. Шул телефоннар ярдәмендә бер өлешен генә дип әйтәм мин дәреснең. Чөнки 45 минут буена әлбәттә интерактив токтага карап утыруда һәм шул вакытта гаджетлар куллануда ул балаларның сәламәтлегенә әлбәттә зыянлы. Ләкин сез укыганда бу гаджетларда булмаган, башка төрле система буенча укытканнар. Менә кемнәр этәрде сезне әлеге һөнәрне сайларга? Менә шуңа бурып әйтәсем килгән иде. Мин үзем Мөслим районыннан Татбүләр дигән авылдан 11 еллык урта мәктәпне тәмамладым. Һәм инде Аллага шөкер, бүгенге көндә дә безнең авылда әлеге мәктәп шул 11 еллык статусына ия. Һәм инде мине укыткан татар теле укытучылары булсынмы, башка фән укытучылары булсынмы, иң беренче алар менә мәхәббәттә, фәнгә мәхәббәт уятудан кала, алар безне кеше булырга өйрәттеләр. Менә укучыларда кешелеклелек сыйфатларын без бигрәк тә менә бүгенге яшьләр тудыра алабыз икән, аларның шул ук үзләренең тирә-юньдәгеләренә дә һәм фәнгә дә мәхәббәт уяна. Һәм инде минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә без шул укыткан мөгаллимнәремә. Һәм инде бүгенге яшьләр, алар әлбәттә Яшьләр темасына без әле тукталырбыз. Зөбәйдә ханым, сез нәрсә белән килешмисез ахыры? Мин килешмәдем, гаджетлар мәсьәләсе белән килешмәдем. Менә әле генә 3нче көн генә мин автобуста кайтып киләм. Мин руль артында йөрмим, үземнең күзем яхшы булмаганлыктан. Бер автобуста кайтып килгәндә яшьләр утырганнар барысы да. Бер шундый чибәр генә 14 яшьлек малай гаджет белән уйнап утыра. Аны бит кемдер укыта, шулай бит. Кемдер укыткан, кемдер тәрбияли торгандыр, кайсыдыр мәктәпнең укучысы инде ул. Миннән дә олырак яшьтәге берәү утыра. Мин килдем дә, мен әйтәм, молодой красивый человек, уступите место. Не буду. Я говорю, почему? Не хочу. А почему не хотите? Я устал. Так и тормады. Шул гаджеты белән. Димәк, бу әле тәрбиядән дә киләдер. Тәрбиядән килә. Димәк, бүгенге көндә бик әлбәттә безнең студиядә булган мөгаллимәбез белән килешмәдем мин шул өлешендә генә. Аның башка әйткән сүзләре белән мин килешәм. Һәм мин шатмын шундый кешеләр әле укытучы булып эшләр бездә шундый яшьләр, ләкин җитәрлек дәрәҗәдә түгел. Димәк, гаджетлар инде соңгы вакытта гаджетлар тәрбия бирмәячәк. Ансы аерым темадыр. Миңа калса, Рәхип әфәнде, менә безнең әйтәм, транспортта яшьләр урын бирсәләр, күңелләр тулып китә кайсы вакытта. Чөнки каралым, мин әйтәм, әйбәт яшьләр бар бит әлбәттә. Менә шундый зур игътибар бирәсең, шул көнне күңел яхшы итеп урамда йөрисең. Дөрестән дә шулай. Элек мәсәлән безнең укытучы авторитет иде. Элекке елларда ниндер аңа бөек кешегә караган кебек карасак, хәзер киресенчә балалар авторитет мәктәптә. Ни өчендер? Менә ни өчен дип саныйсыз, Рәхип әфәнде? Бу сорау безнең өйдә көн сайын телгә алына. Бу мәсьәләне өчен дип әйтүем, минем хатыным да укытучы, ике кызым да, аларның югары белемнәре буенча алар укытучылар, берсе укытуда, Казан дәүләт педагогия коллегиятендә, хатыным да шунда. Икенче эштә, ләкин барыр укытучылык һөнәре бар. Элек авторитеты иде диге, абсолют авторитеты иде элек укытучы. Менә авылда бара, олы кешеләр, без балалар кызыксынып карап торадыр. Әгәр дә әзрәк кенә гаибе булса, әзрәк кенә нәрсәдер, анда укытучы килә икән, урамның икенче ягыннан үтеп китәдер. Бу кешеләр уялып, тегенең каршына барырга куркып, менә нинди авторитеты юк. Хәзер әйтте бит әнә менә бу яшь белгечебез безнең әйме, мәктәпләрдә гаҗәеп кызыклы һәм кызганыч күренешләр бар диләр. Укытучылар шунысын әйтәләр, мәктәпләрдә хәзер балаларның үзләре белән эшләгәнгә караганда, аларның әти-әниләре белән эшләү авыррак диләр. Менә ул әти-әниләре алар теләсә нинди проблемалар килеп кереп, укытучыны менә теләсә ничек иттереп кимсетергә, изергә торалар диләр. Безнең профессия буенча сөйләштек бит инде, менә төрле профессиядә. Без менә журналистикада, Миңгол абый әйтик башка профессиядә. Без сезнең белән күптәннән таныш, безнең тапшыруларда инде сез иң беренче татар телендә катнаша башладыгыз, Аллаһның рәхмәте. Менә профессия сайлауда укытучының роле. Беренче укытучы дигәндә мин бу мәсьәләгә ничектер үземнең шәхси тормышым, үрнәгем буенча сагайрыбрак карыйм, ул миңа читрәк нәрсәне өчен. Biz Balık Bistəs rayonunun Ulaşnak avlunda bizning sınıfqa şulay to'g'ri keldi. 4 yılında başlangıçның 5 o'qituvchi o'qitdi bizni. Shunga ko'ra qaysi birinchi, qaysi ikkinchi, qaysi muhimroq bo'lgan ekan degan so'rovga men javob izlab ta turmayman. Shundan da u vaqtda mana biz hali söylashib oldik. U vaqtda har o'qituvchining zo'r roli bor edi.
кеше каршында, аның ата-анасы каршында укытучылар әйтәдер ата-анага: балаларыгызны алфавит өйрәтеп китермәгез мәктәпкә, санарга өйрәтеп китермәгез, мәктәптә өйрәнергә тиеш алар. Хәзер киресенчә инде өйдә дә башладылар. Безнең укытучылар гаиләсендә тәрбияләнеп үскән Салават бар. Гадәттә инде укытучылар эшен, мәсәлән, шул мәктәпләрдә генә калдырмый, өйгә дә алып кайталар. Сез моны күреп үскән кеше буларак нәрсә әйтә аласыз? Һәм ни өчен сез башка һөнәрне сайладыгыз? Мин инде үзем белем буенча Алабуга дәүләт педагог университетын бетергән. Мин дә шулай ук педагог. Мин дә ничектер шушы юл белән китәсем килә, ләкин теге ничектер иҗат мине ныгырак тартты диергә була. Менә мин әйтеп киттегез бит инде, авылда безнең инде менә һәр вакыт шулай исәнәшеп йөриләр иде балалар дип инде. Хәзер дә миңа калса, балалар авылда да исәнәшеп йөри. Хәзерге вакытта да менә инде мәктәпләр белән эш итәргә туры килә. Бүгенге көндә төрле мәктәпләрдә булырга буламы инде. Һәм төрле җирдә төрлечә. Безнең вакытта да бар иде шундый яшьләр, өлкәннәргә урын бирми торган яшьләр бар иде. Онсын ул шулай. Хәзер дә балалар, алар тәрбияле, кайбер мәктәпләргә керәсез, беләсезме? Керәсез һәм шундый балалар исәнмесез, здравствуйте, исәнмесез дип исәнәшә. Кайбер мәктәпкә керәсең, гел исәннәше юк. Бу инде әлбәттә гомумән шушы мәктәптәге булган атмосферадан тора. Укытучылардан гына түгел, ул инде мәктәпнең җитәкчесеннән дә тора. Чөнки җитәкчеләр, алар кайберләре бар, директор, душа диләр, аны әйбет, мәктәпнең җаны диләр, ул мәктәпнең киләчәге турында уйлый торган кеше. Фикерегезне онытмагыз, хәзер без рекламадасын дәвам иттерербез. Шулай ук инде балалар да ничек үзгәргән икән укытучылар белән бер рәттән. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру һәм без бүген укытучылар һөнәренең роле турында фикер алышабыз. Салават, сез әйтеп бетермәдегез. Әйтеп бетермәдем. Кайбер җирдә бар менеджерлар. Алар инде мәктәпнең җаны түгел инде, әйбәт. Менә шуңа күрә ул мәктәптә атмосфера булырга тиеш. Һәм инде күп кенә әйтәләр, хәзер балалар шушындый. Бүгенге көндә безнең балалар безгә караганда алар башлырак, һәм миңа калса, алар тәрбияле дә, безгә караганда да тәрбиялерәк. Чөнки без аларны күреп торабыз. Шулай микән бу? Эльмира ханым, сез килешәсезме? Сез шулай ук инде безнең белгәнебезчә укытучылар гаиләсендә тәрбияләнеп үскән кеше. Миңа менә хәзер тыңлап торам да, без бөтенләй бүтән дөньяда үскәнбез икән. Без бик менә уйлысында кайчак мәктәпнең исемен әйтүдә җитә, ул мәгариф дөньясында визит карточкасы шикелле ул мәктәп. Анда белем дә бирәләр, анда тәрбия дә бирәләр, әхлак кагыйдәләрне дә өйрәтәләр, тормышка да өйрәтәләр, әйме. Һәм шушы мәктәптә алган белеме аның гомер буена зата бара кешене. Ул югары белемгә нигез булып тора шундагы алган белемнәр. Һәм институтта укырга инде ул шушы белемнәрен тулыландыра, ничектер системага гына сала. Мин инде еш кына үземнең туган авылымда, үземнең мәктәпкә кайтырга туры килә һәм 100 еллык тарихы булган мәктәпне бөтен элит мәктәпләрдән дә өстенрәк күрәм. Татар мәктәбе шундый бөтен яхшылыкны үзенә җыган мәктәп шикелле, үзем укытучы кызы булгач, әти-әниләр мәктәптә эшләде һәм безгә бу дөнья бөтенләй башка кебек тоела иде. Укытучы баласы булуны төрлечәрәк әйтәләр. Укытучы балалар алар кылтыграк була, кыланчыграк була. Алар иркәрәк үсәделәр. Мин шул вакытта җаваплылык та зур әлеге балаларга һәм әлеге укытучыларга. Укытучы кызы булу, әле бөтен кеше белеп бетерми, ул үзенә күрә бер җаваплылык тәсти. Менә ниндидер хәтерлим, ул әти-әнисенең үзенең классында дәрес биргәндә, әтисе өчен дә, әнисе өчен дә борчылып утыра, дәрес кызыграк үтсен иде дип. Мине мәсәлән әтинең дәрестән куып та чыгарганы булды, ялгыш китапларымны онытып килгәнгә. Мин күзләремә яшьләр килде, мин ятымнан түгел, мин әти өчен уялдым. Кара, мин моны хурлыкка калдырдым бугай классташларым алдында дип. Шулай ук. Элекке укытучылар турында сүз чыкканда, менә гаҗәеп, монда яшь укытучы бар бит. Бер күренеш, ул вакытта әгәр дә начар билге алсаң, укытучы сине дәрестән соң алып каладыр иде. Син шул теманы аңлаганчы, өстәмә эш биреп, уңай билге алганчы, шул уңай билгелек җавап биргәнче шөгыльләнәләр. Хәзер монда эш бармы икән, сорап китик әле. Шуны дәвам итеп китәсем килде. Шуннан бүгенге көндә укучыларны начар билге белән куркытып була дип әйтмәс идем. Мисал өчен, инде
дүртле, бишле дүртлене инде алар бик яхшы кабул итәләр. Эшле билгесендә әле берсе кайберләре сорап бугала. Ләкин син әгәр дә начар билге алгачтын, менә мин шушы көннәрдә миңа килә аласың дип әйтәсең икән, аларның инде тизрәк дәрестән соң китү ягын карыйлар алар, кайда булсаларның. Хәзер укучылары ничек? Дәрестән соң булган дәресләре дә бар. Төрле түгәрәкләргә йөриләр, шулай бит. Ләкин бар шундый бик җаваплы укучылар, алар менә чыннан да менә сез әйткән шикелле үк синең артыңнан йөриләр, тәнәфестә коридорда күрсәләр, Эльвина Рифатовна, бүген сезнең белән күрешеп буламы, берәр миңа өстәмә эш бирәр әле дип. Мен бу очракта укытучылар үзләре начар билгедән, безнең начар билгедән куркалар дип әйтәсем килә. Әле монда бит тагын бер мәсьәлә бар. Мәсәлән, шул ук авыл мәктәпләрендә 4-5 бала укса сыйныфтан соң аңлашыла. Ә Казанда, мәсәлән, шул ук безнең зур шәһәрләрдә һәрбер класста, мәсәлән, һәрбер сыйныфта 30-40 бала укысын ди. Андый сыйныфлар хәзер 5-6 була ди. Менә монда шәхси караш табып була микән? Ничек уйлыйсыз? Беләсезме, мин менә тәрбия мәсьәләсе килгән вакытта иң беренче уйлыйм, бала укытучыны яратырга тиеш. Аның янына якын кеше иттереп барасы килеп килергә тиеш. Иң беренче шул булырга тиеш. Чөнки кыска гына әйтеп үтәм, менә бу әйтәләр бит әле, әйтәләр, җидене бетереп туган бу, 10-ны бетереп туган, институт бетереп туган ди. Оказывается, мин аны аңладым, бик информация күрдем, кызык информация күрдем. Музыка в крови дигән әйберне укыдым мин. Шушынан карасаң, оказывается, менә бер җырчының бөтен музыкасы белән бергә ДНК-га керткәннәр дә озвучили аппаратны исключительно чистоты ди. Һәм 1000 елга кадәр саклап ала шул чиста килеш. Нәрсә өчен әйтәм мин моны? Димәк, менә бүгенге көндә балалар, яшьләр бергә булалар, өйләнешәләр, зачатие була. Буларның икесенең дә ДНК-сының фикере күчә шушы балага. Шуңа күрә бүгенге көндә мин бер нәрсә эшли алмыйм теге телефоннар белән. 2 яшьлек бала төрткәләп бөтенсе белеп утыра. Шуңа күрә әйтәсем килә, иң беренче музыка моң сәнгатеннән аерым булырга тиеш түгел бер укытучыда. Хәтта бер безнең укытучы, география укытучысы яклап чыккан география һәм музыканы берләштерүнең әһәмияте дип защищать иткән. Һәм мине туган теленә әйтегез әле, менә туган телендә. Менә сез дәрескә керә ди. Мәсәлән, шул ук Гомәр Бәширов темасы керә икән, укытучы керә, ишекне ача, балалар танышкан булса, җырлый. Җидегән чишмәләрдә җиде улак дип бара, журнал ача да балаларга, беләсезме балалар, менә Гомәр Бәшировны кабул дип. Нәрсә өчен әйтәм мин моны? Менә моң белән кушылып барган дәрес, нинди фән булса да, ул әһәмияте бар. Әйтергә теләгәнем шул. Укытучы янына бала теләп үзе яратып килергә тиеш. Ул мөмкинлек бар. Кешедә моң белән баралам икән. Менә бу очракта бер генә төзәтү кертәсем килә, укытучы жараттыра белергә тиеш балалар. Менә монысы. Сез бала укытучыны яратырга тиеш дибез. Укытучы яраттыра белергә тиеш. Менә сезнең әйткән фикерегезгә, менә безнең тормышта, безнең авылда рус теле укытучысы Гүзәл апа бар, яме. Ул рус телен укыта, нәкъ менә шушы Пушкин өйрәнәбез икән. Пушкин сүзләренә җырлыйдырык без класста. Лермонтов икән. Лермонтов сүзләренә дә җырлар бар икән, беләдерик. Менә аның аркылы. Беләсез, менә шушылай итеп укыткан татар телендә дә шундый укытучыларыбыз булды безнең Улы Әшнәк мәктәбендә дә, Олы Султан урта мәктәбендә дә. Күрәсең, мин жаратмыйдырым ул укытучыларны. Әмма алар менә үзләре жараттыралар иде, мәҗбүр итәләр безне. Ничек уйлыйсыз, укытучы ярату булырга тиешме бу очракта? Укытучы ярату булырга тиеш, ниндидер тартылу булырга тиеш, жаны белән тартылу да булырга тиеш. Ләкин шундый укытучылар бар, алар бик җитди, алар бик кырыс, алар бик таләпчән. Һәм менә мондый укытучыларны да бик яраталар укып чыкканнан соң. Менә минем апам 40 ничә ел буе укытты, техникумда укытып чыгып китте, Флюр апам бүгенге көндә лаеклы ялда. Аны укыткан вакытта куркалары, яратмыйлары техникумдалары зураклар белән инде. Хәзер бер көнне исем китте. Быелгы Сабан туйда шалтыратып ята бер укучысы. Миңа атказанган авыл хуҗалыгы хезмәтчесе дигән исем бирделәр. Монда сезнең дә өлешегез зур, рәхмәт дип әйтеп. Шундый хәл, ул әйтәм бит, һаман да яратып тегеләй булай гына килеп утырып булмый инде, җырлап кына да утырып булмый. Кырыста булырга тиеш, укытучы яратырга тиеш, ул күп яклы булырга тиеш. Ул әле хәтта балалардан үзе дә өйрәнергә тиеш. Менә минем үземнең сабак алганым бар. Мин башлангыч мәктәптә укыттым беренче елны, Әтнә районы Дусым дигән авылда. Бик яхшылап хәзерләп бетермичегенә кергән инде дәрескә. Нидәбез русчадан татарчага әйләндерәбез. Сава дигән килеп чыкты, мәче башлый ябалак дип мин моны тәрҗемә итеп бирәм балалар.
балаларга кинәт кенә филин дигән сүз килеп чыкты. Менә оныттым бит, әйтә белмим, байгыш дип әйтәргә кирәк әлбәттә. Мин тиз генә просто ябалак дип әйтеп уздым моны. Шуннан соң, күпмедер вакыт узганнан соң, шул класстагы укучыма тагын шул килеп чыкканнан соң, ул шул хәл үзенә сеңдереп калган филин, просто ябалак дип ирхәрне әйтә белмидер. Менә шул минем күңелемә шул хәл кирип калды. Минем бүгенге хезмәтемдә дә өстен генә бер нәрсәдән китәргә кирәк түгел икән. Димәк, бар нәрсәнең дә төбенә төшенеп эшләргә кирәк икән. Әле бит кайберләр әйтә, мәсәлән, нәрсәгә без моны өйрәнәбез инде, безгә бу тормышта кирәк булмаска мөмкин дип. Моны һәр кеше инде үз мисалында да аңлагандыр һәм күнеккәндер. Теге таләпчәнлек дигән таләпчәнлек белән иң кирәкле шул. Яраттыру белән бергә таләпчәнлек була. Ансы әйе мөһим. Салават әфәнде, менә сез әлбәттә инде замана трендлары белән танышырга тырышасыз иҗатта да. Ничек уйлыйсыз, киләчәк укытучысы кем ул? Сезнең әле бит күпне түгел балагыз да туды. Менә ничек уйлыйсыз, сезнең балагызны дөрестән дә лаеклы дәрәҗәдә укытып чыгарыр укытучы образын сез ничегрәк күрәсез? Ну, миңа калса инде, миңа иң мөһиме иң беренче класста, иң беренче класска биргәндә әйбәт укучы белән, менә шу беренче класска килгән беренче укытучыны менә сойлап алыр идем. Менә шу Нинди булырга тиеш ул сойлап алу процессы. Ул көчле булырга тиеш, аны бөтенесе дә авызын ачып тыңларга тиеш, миңа калса. Һәм инде әти-әниләр нинди генә бәләки генә булган проблемага сразу килеп жаловаться итеп йөрмәсеннәр иде. Менә шунысы мөһим әйбер. Укытучы көчле булырга тиеш. Һәм современный булырга тиеш. Гаджетларга да килгәндә, менә гаджетларны да әйтеп киттеләр бит инде, әйбәт. Ну, ул безнең шур әйбер бит инде. Әйтик, менә безнең хәзер дополненная реальность дигән әйбер бар инде, әйбәт. Аны укуда да без кулланабыз бит инде. Хәтта без менә китапларда ясыйбыз мәктәпләргә, мәктәпнең тарихын күтәрер өчен инде. Шунда да без кулланабыз нәкъ менә шу дополненная реальность булар белән. Һәм гаджетларсыз бүген яшәп булмый. Безнең укытучы современный гаджетларсыз балалар яшәсен дип, ул дозированный булырга тиеш. Бүгенге көндә әгәр дә инде көнбатыш илләре бу мәсьәләгә кайтып, алар уже дәресләр вакытында алар белән файдалануны чиклиләр икән. Димәк, алар тик торганда гына эшләми бу эшне. Алар аны төбенә төшеп өйрәнгәннәр. Алар безгә караганда акыллырак. Моннан бер кая да китеп булмый. Шуңа күрә ул дозированный булырга тиеш. Монда без бит инде без азгына темадан китә башладык. Без укытучының нәкъ менә белем бирү түгел, кешелек сыйфатларын үстерү турында да сөйләшә идек. Эльмира ханым, менә ничек уйлыйсыз? Укытучы хәзер шул ук әле һаман инде без яңа заманга күчтек дисәк тә, һаман да шул кагаз тутыру белән мәшгуль ул. Башка проблемаларны хәл итәргә кирәк. Менә шул балалар китә диләр. Бу мәсьәләне ничек хәл итәргә? Укытучы психолог булырга тиешме сезнеңчә? Укытучы психолог булырга тиеш. Укытучы иң беренче чиратта балаларны яратырга тиеш. Һәм ул аңа теге акыл өйрәтеп түгел, бераз гына аннан шак кына зуррак булып, сирдәш булып, киңәш биреп сөйләшсә, миңа калса уртак тел табып була торгандыр балалар белән. Сезнең кызыл төсенә килешмисезме әле? Минем баядан бери җаналым килешәм. Шуннан да дөрес фикер. Укытучы ул теге гаджетлар диләр, башкаларын әйттеләр, әйме, укытучы ул бүген biz аны күз алдына да китереп бетерә алмыйбыз һәм аның ниндидер тезис рәвешендә дә тизеп чыга алмыйбыз, нинди булырга тиеш. Шур нинди? Укытучы шундый булырга тырышырга тиеш. Әгәр дә шул сизем белән юк икән укытучыда, ул балалар белән яхшылап эшли алмаячак. Менә шуңа күрә чит илләр акыллы дибез. Бүген безнең укытучылар иң акыллылары һәм аларның өстендә нинди җаваплылык торган алар аңларга тиеш тә, безнең оныкларыбыз белән шулай эшләргә тиеш. Минем быел икенче оногым да беренче класска китте, шуңа күрә бу проблемалар безнең бөтенебезнең җөрәгебездә. Зөбәйдә ханым, Мин шулай инде әйтеп китәсем килә, укытучы турында укытучы ул балалар өчен лидер булырга тиеш. Чөнки укытучы лидер булмаса, аны укучылар тыңламый. Ничек ул үзенең дәресен ничек матур алып барса да, аны ничек матур итеп җырласа да, ул лидер түгел икән, аны укучылар бүгенге заманның лидер булырга мәсьәләсе. Лидер дип дөрес әйтәсең, нинди менә Салават әйме? Бүген без бит инде укытучы кешене мәктәп белән генә шикләнеп кала дип, менә уйлыйбыз дип әйтим, шулай дип күз алдына китереләме? Менә мин үземнең мисалымда, минем үземнең классымда бар, алар быел 9нчы класста, Аллага шөкер, күрсәтергә тырышам. Менә укытучы кеше ул, укытучы ул журналист да, ул язучы да, ул биюче да, ул җырчы да. Менә шул ук интернет нәтиҗәсендә балаларга мин Инстаграм битем бар һәм мин аның
яап куймыймын. Ни өчен? Укучыларым кирсен. Минем анда bütün эшләремне мин татар телендә, туган телемдә язып барам, шагылдырып барам. Һәм әле бүген дә миңа үземнең укучыларым класс сәгатендә әйтә: Эльвина Рифатовна, мин әле сезнең кебек яшәмим ди. Әле ул 15 яшьлек бала инде бүгенге көннән үк аның менә шундый төрле яклап ачык шәхес буласы. Димәк, әле укудан тышта шундый эшләр алып барадыр. Зөбәйдә ханым, ничек уйлыйсыз, баланың тормышын формалаштыруда укытучы мәсьәләсендә нинди нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Таян ноктасы беренчедән укытучы үзенең фәненең остасы булырга тиеш. Бу турыда әйтелде инде, шулай бит. Ул таләпчән дә булырга тиеш, ул яратырга тиеш баланы. Ул бүгенге көндә менә без барыбыз да килештек ул фикер белән. Ул менеджер гына түгел, ул булырга тиеш тәрбияче дә шул вакытта. Аның булай итеп эшләвенә ата-аналар ярдәм итәргә тиеш. Һәм менә бик зур теманы күтәрделәр. Менә монда ата-аналар соңгы вакытта кирәкмәгәнчә бәйләнәләр укытучыларга дип. Менә минем үземнең хезмәтем ягыннан күреп, минем күпме җаным кыйналганы бар. Хәтта җинаять җаваплылыгына тарту өстендә эшлиләр укытучылар. Әлбәттә, матур күренеш түгел, ләкин шулай да 5 октябрь көнне үткәреләчәк укытучылар көне без барлык мөгаллим һәм остазларыбызга сәламәтлек һәм уңышлар теләп саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.